Дәүләт хезмәткәрләре белән бер рәттән табиблар һәм укытучыларга да бүләккә бары чәчәкләр генә бирергә ярый. Антикоррупцион стандартларны үзгәртүче әлеге канун проектын киң җәмәгатьчелек ничек кабул итә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Венера Айтова. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Мөхтәрәм җәмәгать, менә әлеге яңа канун проектын ничек бәялисез, ничек кабул иттегез? Рафаэль әфәнде. Biz бик мондай шаракта һәр вакыт әйтәбез, безгә кирәкле. Бу эшләр без инде үзебез мөхтаҗ түгел. Табиблар исеменнән җавап бирәм. Чөнки бүгенге көндә дәүләт президентыбыз указын үти. Бөтен яклап та караганда безнең барлык эш оештырганда бөтен кирәкле ресурслар да булдырыла бүгенге көндә. Шуңа әйтәбез, без бик күп табиблар алар минем белән килешер дип, арасында бардыр аның төрлесе. Әйтергә миңа кирәк дип. Но андый кеше бар икән, ул безнең дәүләт системасында эшләми, ул түләүле системага күчә. Дәүләт системасында хәзер игътибарлы үзен биреп, үзенең күңелен биреп эшләүче кешеләр эшли, без шуңа горурланып яшибез бүгенге көндә. Менә Рафаэль әфәнде әйтеп китте, без мохтаҗ түгел бүләкләргә дип әйме. Димәк, монда зурдан кубып канун кабул ителә икән әйме. Димәк, ул көн проблемасы килеп туган инде, монда Рафаэль әфәнденең сүзләре белән берничек тә килешеп булмый. Бүгенгә кадәр нинди бүләкләр бирергә гомумән алганда рөхсәт ителә? Бүген нәрсәләр алырга ярый? Рәсәп укытучыларга да кагыла бит инде бу. Бүгенге көндә нәрсә бирсәләр дә алалар. Нәрсә бирсә дә алалар. Алалар, нәрсә бирсәләр дә алалар. Чөнки дөресен генә әйткәндә укытучыларның бүгенге көнгә кадәр дисәм дөрес булмас. Ләкин 2000 елларга кадәр эш хакы бик түбән иде. Бик түбән иде. Шулай булгач инде әйтмим инде машиналар китерәләр дип, әйтмим инде самолетлар бүләк итәләр дип. Ләкин инде әти-әни инде мәсәлән чәчәк китерә икән, конфет китерә икән, анардан да артык биргәннәрен күргәнем юк мин. 55 еллык стажы булган педагог сезләре. 55 ел эшләдем мин үземне хәтерлим. Студентларым имтиханга бер коробка конфет алып килгән иде. Мин аларга сорау бирдем. Кем акчасына алынды бу конфет? Сез бит эшләмисез әле. Әниегезнең, әтиегезнең акчасын алдыгызмы? Мин имтиханга килгәнмен икән, миңа аның өчен дәүләт акча түли. Мин аламын шул хакны, бүген эшләгән хакымны. Бу конфетны ачасыз да хәзер, менә группадаш кызларыгызга, егетләрегезгә бүләсез. Менә шундый хәл булганы булды. Ләкин бүгенге көндә, дөресен генә әйткәндә, бу мәсьәләне дөрес күтәреп чыгаралар. Чөнки ишетәбез, укытучылар арасында да, врачлар, табиблар арасында да андый хәлләр булгалый. Ул 1-2-3 кеше аркасында гына да булырга мөмкин әлбәттә андый хәлләр. Бүгенгә кадәр нәрсә бирергә ярый иде дигән сорауга, шулай ук без үзебез дә әйтеп китәргә тиеш. Без Гражданнар кодексының 575-нче маддәсе нигезендә Мәдәният, мәгариф, сәламәтлек саклау министрлыгы хезмәткәрләренә 3000-нән дә кыйммәтрәк булмаган бүләкләр бирү рөхсәт ителә. Менә без инде әгәр дә башлаганбыз икән безнең укытучылар быздан әтинләргә сүзне бирәсе килә. Менә Илсия ханым, шулай чыннан да шулаймы? Менә нинди бүләкләр бирәсез? Дөресен генә әйткәндә, төрле ситуация бар инде. Теге конфет белән, чәчәк белән генә шикләнмиләр бүгенге көндә. Дөресен әйтергә кирәк. Конвертка салып 5 мең дә салалар ата-аналар. Чөнки синең балаң 35 кешелек, 40 кешелек сыйныфта укый, каян инде укытучының беренчедән бөтен балага игътибары җитсен. Һәркемнең баласына игътибарны күбрәк бирдерәсе килә. Икенчедән, бүгенге көндә менә укытучыларны шулай ук йөгә бирдереп, аларны сыныйлар. Алар үзләре 70 балдан артыкка бирә алмаганнары бик күп. Алай салгач игътибар арта дип исәпләсәң, шуңа күрә мин
килешә алмый. Мин үзем дә әтияне, әйме, 2 бала үстерә торган кеше. Юк, бөтенесе дә бирми, әлбәттә. Укытучы, минем улларым әйтә, укытучы бүләк биргәнгә карамый ди. Укытучы өчен зур бүләк ул. Әйме, бу бала сүзләре. Укытучы өчен зур бүләк дәресне әзерләп килү һәм дәрестә тәртипле утыру. Менә укытучыга шул зур бүләк ди. Бу бала сүзләре. Укытучысына да карарга кирәк, ата-анасына да карарга кирәк, баласына да карарга кирәк. Шуңа күрә кешеләр дә төрле, эшчеләр дә төрле, ситуациялар да төрле. Рафаэль әфәнде, сез үзегез дә әти кеше бит. Без мин каршы киләм ни өчен? Чөнки укытучының игътибары нәрсә китерүдән тормый. Аның игътибары аның профессиональ булуыннан килә. Әтияне профессиональ укытучы эзли, аны беләбез. Но бүгенге көндә мин үзем горурланып әйтә алам, безнең 3нче бала укый хәзер. Бер кашанда андый булганы булмады. Үзебезнең тормышта кемдер сөйли, бит ничек килеп чыга? Бер случай булырга мөмкин. Инде балалар моны белсә, бу бигрәк тонашар. Безгә зурларга, олыларга сиздермәскә, күрсәтмәскә, белгертмәскә тиешбез. Инде без менә бүген бу мәсьәлә шул хәтле дөрес албарла, без инде аны аңлыйбыз. Моның турында без әйтеп бетерә алмыйбыз. Без инде сезгә рәхмәтле шулай халыкка җиткергәнебез өчен. Бүгенге көндә мин тагын бер кабат әйтә алыр идем. Безгә халыкка һәрберсен әйтергә кирәк. Без һәр үз урыныбызда, үзебезнең эшебездә горурланабыз ничек эшләгәнгә, и безгә бундай чиракта бергәләшеп каршы торырга кирәк. Шушындай фикерләр булмау кирәк безгә. Шуңа инде без инде Чыннан да бу сүзләрне ишетү йөрәккә май кебек. Чыннан да шулай булса иде бөтен җирдә дә. Дәүләт хезмәтен үстерү департаменты җитәкчесе Дмитрий Баснак әлеге канун проекты субъектларда дәүләт органнары һәм җирле үзидарә органнарына кагылачак дип белдерде. Бүген әлеге закон бары федераль хезмәткәрләргә генә кагыла иде. Менә Рафил әфәнде, бу иртәрәк түгелме безгә әлеге канун проекты, әллә инде соңмы? Сез ничек кабул итәсез? Менә мин уйлаганча, бу законның кирәге юк дип уйлап торам. Нигә кирәге бар аның? Бар бит, бүгенге көндә законнар бар. Если акча түлиләр икән, аның законы бар. Бар безнең мәктәптә хуҗалары бар, ниләр алар бар беләләр анда юктышыны. Врачларның главврачы бар белә кайсы ничек булган. Шуңа күрә алардан куып чыгарып бетереп булмыйдыр инде, андый кешеләрне куып чыгарып бетереп булмыйдыр. Потому что врачлар җитми бүген, укытучылар җитми бүген. Без үзебез өйрәттек бит ул халыкны. Менә бер 20 ел элек зарплата укытучыларга да юк, табибларга да юк. Өйрәттек, әйдә бирсәгез алыгыз дигән шикелле. Безнең анар халыкта да бар ул менә бирергә дигән сүз. Менә яхшы эшләделәр сиңа, шул ук врач сиңа бала табып чыгарып кулыңа тоттырды. Аның кесәсенә 5 меңне, 10 меңне сал. Әле салмаса бит халык җылый башларга булыш, нигә алмыйсың син минем акчаны дип. Юк, ул үзенә ул бит бәхилләү дигән сүзе бар бит, шундый бәхилләү дидегез сез әйме? Бәхилләү дип әйтмәс идем. Ул рәхмәт йөзеннән. Ул җәмгыятьтә шундый юла. Менә әле Дарвинда әйткән бит, көчле дә түгел. Теге башы эшләгән кеше яшәп кала дигән әйме? Шуның кебек кеше, теге татарда шундый мәкаль бар, арбаны майламаса шыгырды бит инде, әйме? Шуңа күрә кеше менә ничектер әйбәтрәк яшәргә тырышам. Балама яхшырак белем бирсеннәр дип әйтә, яхшырак безне сәламәтләндерсеннәр дип әйтә. Шуннан да килә бит инде ул. Менә кара нәрсәсе бар. Менә хәзер бит ирәттек кайсы бер укытучылар, менә особенно техникумнарда акча җыяларда экзамен сдавать мичән генә куеп чыгалар. Менә бу страшно. Кайсы бер җирдә бар укол ясарга уже акча түләтәләр. Ни хирургка бирергә кирәк, иртәгә сиңа операция ясый. Менә шунысы страшно, конечно. Менә шунысы бу бит вымогательство була инде. Кешенең яхшылап менә баласы чыкты, больницадан төзелеп чыкты. Бер чәчкә бирәс кирәк инде, бер коробка бирәс кирәк, ирләргә инде бер бутылка бирәс кирәк. Дөрес түгел инде ул, конечно. Ну аны туктатырга бүген закон белән генә туктатып булмый аны. Сезнең фикерне дәвам итеп әйдәгез әле, Фатих Саубановичның фикерен ишетеп китик, аннан дәвам итәрбез. Иң беренче ират кешегә врач бул, укытучы бул, чәчәк белән эшли ул ират кеше. Бер. Икенчесе хатын-кыз. 1 сентябрьдә класста 30 укучы, 30 укучы 30-да чәчәк килсә, бу апага, бу ханымга, бу укытучыга
30 шешек белән чыгып сату итәргә менә. Әлеге инде ул менә кызык әйтәләр, шампанский бүләк иттем әле дип, коньяк бүләк иттем әле врачка дип. Хәзер монда шешек. Бу мин моны дөрес дип санамыйм. Аннары бер, икенчесе укытучылар безнең болай да инде кем әйтмешли, хәзерге заманда кеше арасында кимшетелгән категория әйләнеп бара. Нәсиңанмы? Менә бу сумма, менә хәзергә кертелгән закон, ул мин аны дөрес дип саныйм, әмма бер искәрмә белән. Менә бу 3000 сумма дигән әйбер, ул менә ришвәт, ул җинаять түгел, ришвәт ул оят гамәл түгел, менә ришвәт алыгыз, әмма шамасын гына белеп дигән закон иде. Ришвәтнең оят һәм җинаять гамәл икәнен бетерә торган закон иде. Шуңа күрә дөрес суммасын билгеләп кую иде инде бу. Теге күршеңне син мәсәлән анда урладан бер капчык ашлык, бу караклык түгел. Карак булып саналыр өчен син 10 капчык урларга тиеш дигән шушындый бер сумма кертелгән иде. Ришвәтчелекне законлаштыру, рәсмиләштерү иде. Шуңа күрә мәсәлән мин бу әйберне кертүне гомумән дөрес әйбер дип санамыйм. Шуңа күрә менә хәзерге закон ул күпмедер дәрәҗәдә менә шушы әйберне юкка чыгара. Дөрестән дә менә калсын ул шешек, аны теге хәзер әллә нәрсәләр әйтеп булай ди, шешек ул теген дип булырга мөмкин. 5000-лекләр дә бар әле ул. Шешеге бер нәрсә дә булмаган, менә шул бер дигән шешек ул бит игътибар билгесе. Шешек биргән укытучына әле бер генә прокуратурада игътибарның да бәясе төрле була шул. Моның турында сөйләшүбезне дәвам иттербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында той аңну нуктасы тапшыруу без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан Рәйсә апа сез килешмәдегез. Килешмим. Фикере белән. Менә бу фикер белән һич тә килешмим, чөнки укытучылар шешек белән нишләсеннәр, сату итсеннәрме? Иратлар нишләп иратлар да алар өйләренә алып кайтырлар шешекләрне, я булмаса үзенең кабинетына куяр, бизәп куяр. 30 букет биргәннәре юк, 55 ел укытып, бер сыйныфта теге өлкән бер укытучы, ул җыяйын, укучы ул җыяйынды мәсәлән, анда ничә шәртин бер букет китереп бирәләр. Бер кайчанда 37 бала иде классымда, укучыларым, 37 букет алганым юк, бер матур букет алганым бар. Бердән, икенчедән. Менә монда мискин дип уйлап калырга була, укытучы булай да инде ул мискин бит инде. Шешек белән нишләсен дигән фикерне йөртеп алдылар шушы күренештә. Укытучы бүгенге көндә Юк, ул андый мәгънәдә әйтмәде бит, ул аның бәясен төшереп бүләкләр бирү формасында әйтте, ул аны киресенчә. Аның киресенчә. Ләкин укытучы бүгенге көндә бик матур акча ала. 18 сәгать аның атнасына сыйныф җитәкчесе буларак та, дәфтәр тикшерүче буларак та һәм башка. Менә бу мәсьәләне бик матур күтәргәнсез, менә шушы гомумән алганда Татарстан Республикасына карамый, бик күп төбәкләр карыйдыр менә шушы тапшыруны. Мин менә бу мәсьәләне, мәсәлән, укытучылар коллективында сөйләшер идем, ата-аналар комитетында сөйләшер идем, күтәрер идем, аларның фикерләрен белеп. Бу сөйләшеп кенә бетерә торган түгел, бу кануни рәвештә кертмәкче булалар, моны тыймакчы булалар. Тыю хакында сүз бара. Фатих Саубановичның бер сүзе, теге ир кешеләргә нәрсәгә кирәк шешек, анда шешә китерсеннәр дип. Бер заманда шундай булган иде бит, укытучыларга аракы бирә башладылар хезмәт хак итеп. Мин саныйм, менә бу укытучыны ул теге әхлакый яктан халык каршында менә аны түбәнсетү шул заманнарда булды. Хезмәт хакында түләмәделәр, әле өстәвенә аракы белән дә бирделәр. Һәм аны шуңа өндәп утырып Фатих Саубановичның ул берничек тә ул өндәү формасында түгел инде, әлбәттә. Табибларга исә коньяк бирү күренешен басына кәфәндә гомумән шикле күренеш дип билгеләп узды. Менә без сөйлибез, шешек бирергәме, юкмы? Класста шешек бирмәсәң дә бик авыр. Ул бит хөрмәт дигән әйбер бар. Рәхмәт әйтмичә дә китүче авырулар бар. Аңа да дөрес кирәк. Дәүләт бу очракта үзенең башка инструментларын кулланса, менә халык контроле бар безнең, бик әйбәт инструмент. Без анда алабыз бөтен безгә карата менә шул критиканы, халык контроле белән рәхмәт сүзе яса халык. Аннары бит сайт бар. Безгә рәхмәт, без аны зурлап укыйбыз.
килгән рәхмәт хатларын. Аннары без ул хатларны җыябыз. Җыябыз премияга ул билгеләнә зависит. Аннары бит мин үзем инде республика клиник хастаханәсен бүгенге көндә аның коллективы исеменнән әйтә алам. Безгә бернинди дә бу очракта менә шу авыз тутырып рәхмәт әйтелсә, без инде калган барлык кирәкле эшләрне дә булдырырга тырышабыз. Менә сиңа димәк, безнең караучы тамашачыларга да бик яхшы киңәш, чәчәкләрдән тыш, әгәр дә чәчәкләр булмаса, димәк, рәхмәт сүзләре һәм әле язып та җибәрә аласыз. Барсы да укыла икән, адресантларга җиткерелә икән, Илсөя ханым. Мин гомумән килешеп бетә алмыйм. Мин үзем табиб та түгел, укытучы да түгел. Шуңа күрә ситуацияны бердә идеализировать итә алмыйм. Мин медицина өлкәсендә эшләгән кеше. Зур клиникада эшләгән кеше. Шуңа күрә мин хирургларның ничек итеп мамма тиргә батып, шыбырда операциядән чыкканнарын күрәм кеше. Алар көненә берничә операция ясыйлар. Алар шундый зур стресс алалар. Аларның кул астында кешенең гомере ята. Һәм бу кешеләрнең 30 мең зарплатага эшләве, ул булырга тиеш сәләтле дә хирург, ул булырга тиеш акыллы да хирург, башы да эшләве, аналитический складыма бөтенесе булырга тиеш, ләкин аның зарплатасы 40 мең нәрсә инде ул. Хирургның эшләве ул бик ответственный дибез. Мин үзем хирург кеше, бик җаваплы. Ул аның профессионал булуы, аның ул акчага билгеле булса, если акча белән генә үзгәртеп булса, ул хирург алга бара алмый. Ул хирургның перспективасы юк дип санала. Чөнки без төнлә дә эшлибез, көндез дә эшлибез. Аңа карамый берничек тә карарга тиеш түгел. Менеджерлар 120 мең ала. Менеджер менә пылесос сатучы менеджер 120 мең ала. Табиб тәйме, Аллаһы Тәгаләнең кашка тәкәсе түгел. Башка һөнәр ияләре кебек үз эшләрен башкаручылар. Менә без һәрберебез үзенең урынында үз эшен башкара. Без нәрсә алабызмы? Алмыйбыз бит. Монда табиб та 70 мең аламы, 40 мең аламы? Ул үз эшен сайлаган, шул һөнәрне сайлаган. Уланнан бит әле теге бөтен нәрсәне акчага кайтарып калып торып булмый. Уланнан бит инде рухи канәгатьләнер һәм дәрәҗәсендә төшергә кирәкми, алар бит аны чәчәк эшендә сайламаган, бүләк эшендә сайламаган. Шулай ук итеп, укытучылар, табибларның хәлавыр дип теге аларны бу аклау шикелле, аларга акча китерергә тиешле кешеләр, аларның хәлләре турында нигә берәү дә уйламый? Ата-аналарның хәле турында. Укып чыккан кешенең безнең Россиядә 10% укытучылыкка эшкә бара. Башка профессияләрдә ничек ул Фарнсының белешкәнлеге бармы? 20 меңлек зарплатага барганчы, ул 40 меңгә менеджер булып эшли хәзер. Медицинада да шулай хәл. Менә сез үзегез беләсез, күптән түгел генә 144 студентны исключили. Бит укырга кергәндә үз теләге белән генә кирмәгән балалар да күп. Әниләрнең хыялларын тормышка ашырып. Алар бит әле ярый, алар китә. Әле ярый, алар калмый. Бүгенге көндә мин горурланып әйтә алам. Медицинада да, мәктәптә дә эшләргә тиеш йөрәктән килгән балаларны, авыруларны яраткан кешеләр эшләргә тиеш. Аларга берничек тә без башкача без аларга әйтә алмыйбыз башкача башка сүзләр. Алардан хөрмәт итеп, без рәхмәт әйтсәк, безгә шулсы җитә. Башка стимуллар чыннан да тудырып булмый. Әйдәгез әле видеозма карабыз, гәнәр дәвам иттербез. Бүләкне һәрбер кеше көтә инде. Ул бит кәеф бирә торган әйбер. Ләкин Бельгиядә табибларга да, укытучыларга да бернинди айрым бүләк бирелми. Чөнки инде ул гонорарга керә. Гонорар ул акчалата түләсең, или карточка белән түләсең, или каш бирәсең, акчалата. Ләкин менә минем үземнең дә кызым инде 6-нчы сыйныфта укый. Шушы 6 ел өчен бер генә дә җыелганыбыз юк бүләккә, мәктәп эчендә, укытучы эчендә аерым. Максимум нәрсә бүләк иткәнем бар, Татарстан турында китап, инглиз телендә укытучыга. Ләкин ул аны бик гаҗәпсенеп каршы алды, көтмәгән бүләк инде ул аларга. Аларның зарплаталары табибләрнең зуррак, бик бай кешеләр дип санала инде. Укытучыларның гади зарплаталары, алар инде стандарт уртача 1500, 2000,
евро айына алалар. Бельгиядан келген видеоязма булды бу. Лилия ханым үзләрендәге вазгыятны әйтеп бирде. Менә әлбәттә күп нәрсәгә өйрәнәсе бар, без яхшылыкка тартылырга тиешле, бит начарлыктан тәрелеп кенә түгел. Гомумән әлеге канун проектына өстәмә тыюллар да шулай өстәлгән. Сез моны беләсездер. Комплекслы үзгәрешләр шулай оешмаларда җитәкчеләрдән тыш баш хисапчылар кебек кешеләргә дә кагылырга мөмкинләр. Шулай ук өстәвенә җитәкче рөхсәтеннән башка эшмәкәрлек белән шөгыльләнү тыела һәм җитәкчеләр туган тумача белән идарә итү мөмкинлегенә дә нокта куймакчылар. Менә бу да өстәлә. Гомумән безнең менталитетны борып ташлау түгелме бу? Юк, бу инде күпмедер дәрәҗәдә мондай тыюлар бар бит инде. Бу теге өстәмә законга, теге шундый сүз бар бит, ришвәтчелеккә каршы көрәш, ришвәтчелекне арттыра дигән сүз дә бар. Хәтта чөнки яңа ведомстволар барлыкка килү, яңа контроль органнары барлыкка килү ришвәтчелекне арттыра. Ә менә мин монда шундай әйтер идем, менә безнең халыкта, менә ул турыда монда да сүз чыкты. Бездә халыкта шундый сүз бар бит, яхшы түгел дип. Кеше яхшы түгел дип әйтеп, ниндидер начарлык эшли башлый. Менә укытучыга бирмәсәң, яхшы түгел инде. Табибка бирмәсәң, шулай ук яхшы түгел инде. Нәрсәне эшләмәсәң дә теге үзеңне кимсетелгән хис итәсең син. Кемдер аны бирә, менә укытучыга акча бирәм дә яхшы билге куялар дип. Андый шыракларда бар бит инде. Біз беләбез аны. Бу садака формасында, рәхмәт йөзеннән формасында. Бу яхшы түгелне ничек бетергә, Рафил әфәнде? Моны без бүген кодекс белән генә бетерә алмыйбыз. Уголовный, административный бетереп булмый. Аны менә Дистә еллар бу бит инде безнең хәзер бу яктан үстерергә кирәк, менә Бельгиядә булсын кебек. Менә аны хәзер ничек үстерергә икән аңлап белгән. Ну кадәр телевидение күбрәк кирәк диye. Без телевидениене күрәбез. Тегендә алалар, губернатор төрмәгә китте, бысым меңләгән җанган, бысым миллиардлар урлаган. Шуннан, каян да менә бу укытучы, менә матурны укыта, менә бу хирург менә эшли. Менә бер кемнән дә берәй-бер алмый, менә чәчкә биргәннәр икән, уйлап тора чәчкәне кая кабинетына китереп куйган дип. Шундый программа кая булса да бармы телевидениедә? Юк инде ул. Шуңа күрә әтиянидән битнесеннән башларга кирәк. Аннары битәр безнең хөкүмәт нәрсәгә барып җитте? Хәзер медицина бер 30-40% акчага эшли. Дөрес. Шул ук врачлар, алар бит аннан главврачтан тормый бит инде ул. Мәктәптә шул юк җыялар, менә класс ремонтлары кирәк, бусына кирәк. Менә шуннан башланып китә инде ул. Менә хөкүмәт үзе эшләп торган әйберне кеше аннары җыя башлый акча. Мин уйлаган буенча монда, конечно, органнар да эшләргә тиеш, хотя органнар үзләрендә җитәрлек бу эш. И күбрәк без воспитание, еще раз воспитание. Шул булса алга барабыз. Законна теге үтеп чыгып булмый, сикереп чыгып булмый, закон ул теге багана кебек, әмма әйләнеп чыгып китеп була дип. Шулай ук монда менә укытучылар сез алмагыз, ришвәт, әмма менә ата-аналар комитеты бирә ала, мәсәлән. Шундый аның теге барбыр, ниндидер теге әйләнеп чыгу юлы кала. Гомумән алганда ул безнең кенә боңгар нокта куеп булмый дип уйлыйм мин. Ул кешенең рухи азатлыгыннан тора. Менә кешенең фикереннән азат булырга, менә синең үзеңнең баганаң булырга тиеш. Башкаларга, күршегә яки анда өстәге күршегә, астага күршегә яргә кирәк түгел. Монда рухи азатлык кирәк кешенең. Рафаэль әфәнде, шушы азатлыкка ирешер өчен күпме вакыт узырга мөмкин һәм шушы кешеләр өчен, гомумән эшләүчеләр өчен дә һәм килүче халык өчен дә нәрсә тая нуктасы булырга тиеш? Минем нәрсә әйтәсе, тагын бер сүз әйтәсем килә. Хәйрия сүзе. Нишен дигәндә, без менә Израильдә булганда, үзебез стажировкада булдык бик күп, безнең хөкүмәт белән программасы бар. Анда күп хастаханәләр, алар хәйрия белән финансировать итәләр. Анда әйтәсем килә, кешенең ярдәм иткәч ничектер рәхмәт әйтәсе килә. Без инде бүгенге көндә ул яшерен түгел, барбер мохтаҗ ниндидер хәйрия балалар хастаханәсе безнең менә ДРКБ бар. Аннары бар безнең бар авыр хәлгә элеккән кешеләр, аларга ярдәм итеп, халык ярдәм итәсе килә икән, түлисе килә икән. Һәрбер хастаханәдә, һәрбер больницада шундый возможностьлар бар. Бүгенге көндә без инде шушы якны да карасак, бөтенсен бергәләшеп карасак, ул чагында без үзебез йөрәкле булырга тырышырбыз. Башка форма, гомумән хәйрия, әгәр дә ярдәм итәсең килә икән, хәйрияне аерым кешеләргә түгел, гомумән алганда
оешмаларга бирергә кирәк дип әйтәсез. Бу чыннан да бер ике кешене теге показательный дип әйтәләр инде, утыртып куячаклар да инде, барысы да теге үз изеннән, үз калиясыннан китеп бара. Бу мин уйлыйм, менә бүгенге тапшырудан соң да күпләр әле уйланырлар әле дигән шундый өмет белән тамамлыйбыз һәм бик яхшы идея, барыбыз да моның турында уйлансак иде дигән фикердә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.